Раил, менә бу әдәби марафон каян килеп чыкты һәм кемнең идеясе иде ул? Әдәби марафон проектының идеясы минеке, ул 2017 елда дөнья күрде. Аңарчы минем марафон үткәргән бар иде, үзем өчен 90 көндә миллионер буламы дигән. Аннары кешеләрнең бик игътибар белән укыганнарын, кызыксынганнарын күрдем. Һәм әлеге марафон форматын бик күп кенә проектларда кулланырга мөмкин икәнен аңладым. Безнең Сәламәт иртә проекты булды. Безнең белән бергә бер көнне мин шул проекттан шулганы арыган идем, чөнки анда бит акчаны эшләү өчен эшләргә кирәк. Эшләгәчтен бөтен психика, бөтен нервлар эшләр, көне-төне эшлисең, проектлар аласың. Һәм инде бик күп кенә бизнесменнар әйтәләр иде, тренерлар, коучлар иртәрәк торырга, йөгереп кайтырга. Ул иң күп энергия бирә торган шундый проект булып чыкты, Сәламәт иртә проекты. Мин менә иртә белән йөгереп кайтасың, әле 5:00-дә торып, 6:00-га кадәр, 7:00-гә кадәр кемнәрдер катнашты. Һәм төшке 12:гә кадәр, көндезге 12:гә кадәр бөтен көне буе эшләргә планлаштырган эшләр эшләнеп бетә иде. Шуңа күрә бу проектның файдасын күрдем. Инде 17 елда инде барыбызга билгеле булган хәлләр сәбәбендә татар телен ничек саклап калырга була дигән сорауны эзләдем. Татар телен саклау өчен әлбәттә аны сөйләшергә кирәк. Әгәр дә без нинди эшне эшлибез икән, безгә практика кирәк. Практика булмаса, бер эшнең дә теориядән угып, без анда аны тиешле дәрәҗәдә туган телдә сөйләшә алмыйбыз мисал өчен. Кайда ничек сөйләшергә кирәк, кайда бөтен мәгълүмат безнең китапларда. Урам телендә генә түгел, әдәби телдә сөйләшү өчен, димәк, әдәби китапларда. Димәк, кешеләрдә тагын бер гадәт тәрбияләргә кирәк, әдәби әсәрләр, әдәби китаплар уку гадәтен. Әгәр дә бу кеше гадәткә кирип кала икән, ул вакытта кеше инде туганнары белән, танышлары белән, кибеттә, кайда да булса эшендә ул татар телендә сөйләшә. Димәк, безгә гадәт формалаштыра кирәк. Гадәт ничә көндә формалаша? 21 көндә формалаша дигән шундый гыйбарә бар. Шуңа күрә без инде шундый марафонны 21 көндә шундый яхшы гадәт формалаштыруны максат итеп куйдык. Ләкин ул беренче планлаштырган караганда аның максатлары тагын да күбрәк, мөмкинлекләре тагын да күбрәк булып чыкты. Кешенең беренчеләрендә куярга өйрәнә максатлар. 21 көн буе кеше өйрәнә дисциплинага, үз дисциплинага. Кешенең тел байлыгы арта. Шулай без анда чатларда бөтәсен берләштерәбез, аларның дуслары арта. Ягъни бик күп анда бер кеше сынап чыккан иде, моны 3 ел 80-гә якын яхшы характеристикасын арттыра кешенең. Менә куйдык дип әйтәсез без дип ул кемнәр? Беренче әдәби марафонда безнең 30-га якын кеше катнашты, 34 кеше дип хәтердә. Сез аларны менә махсус ул кешеләр тегә алдан әзерләнгән кешеләр идеме инде, әллә? Юк, мин үземнең инде меңләгән дусларым бар ВКонтакте социаль җилтәрендә. Мин әдәби марафон проектын башлап җибәрәм, шундый проект дип, кемнәр хушлады дигән шундый яздым һәм кемнәрдер плюслар куеп, мин дә катнашам дип үзләренә шундый максатлар куйдылар. Анда бер 40 кеше бугай, шуның 30 ничәсе, 34 дип әйтәм, финалга үтте. Ягъни 21 көн дәвамында китаплар укый алды. Ул кеше укый китапны һәм аны өзегән куя. Аны өзегән, ягъни шундый максаты, беренчедән үзең максат куеп көн саен вакыт билгелисең үзеңнең китап укырга, һәм инде аны кызыклы үзекләрне үзеңнең аккаунтыңда урнаштырып барасың. Әдәби марафон дигән хэштег белән. Без аны Татарстан китап нәшрияты белән бергә башладык. Алар инде шушы финалга чыгучы әдәби марафончыларга бүләкләр, китаплар тапшыруда ярдәм иттеләр. Беренче бүләкләрдән без Татарстан китап нәшриятының ул вакытта Бауманда, Нур кибете астында подвалда шундый залында бүләкләдек, 30 кеше сыя иде, бит. Әмма ләкин безнең инде кинәт кенә, ягъни безнең инде социаль җилтәрләр кулланыла. Бер генә кешенең дә 100 дусы булса да, 100 кеше күрә дигән сүз. 100 кеше күрмәсә дә, аның бер яртысы инде күрә, кызыксына, нинди китап укый, ни эшли, нәрсә. Кешеләр бик кызыксына башладылар. Китапханәчеләр кушылып китте. Чөнки әдәби марафон проектына катнашам дип, күп кенә кешеләр китапханәгә йөри башладылар, китаплар ала башладылар, кемнәрдер сатып ала башлады. Шуңа күрә инде бу үзенә күрә бер резонанс булды. 30-дан 60, 60-дан 130, 130-дан шунда 500-гә артты. Без аны лаешта үткәрдек, аннары 1000-нән артты. Инде 12-ста үткәрдек, инде алга таба безнең пирамидалар һәм башка шундай проектлар китте. Хәзер күпме дип әйтеп буласың, күпме кеше безнең 26-нчы әдәби марафонда катнашам дип 1008 гариза калдырылды.
Катнашам дип әйтмичә генә болай гына да катнашкан кешеләр дә бардар инде. Алар бар, кагыйдәләрне укып бетермәгән кешеләр бар. Әлбәттә, менә син дә китап укыганны беләм, син китаплар укыйсың, бик күп укыйсың. Әмма ләкин аны син үзеңә генә файдалансаң. Әгәр дә син, мәсәлән, әдәби марафон хэштегы белән менә шундый китап укыдым әле дип шундый үзегең куясың икән, синең меңләгән язылучы, укучың кызыксынып шул китапка тартылачаклар. Ягъни син шул рәвешле татар әдәбиятын популярлаштыручы кешегә әвереләсең. Хәзерге вакытта күпме хэштег бар мәсәлән? Моннан 3 көн элек караган чагында ВКонтакте социаль челтәрендә 84,600 ничәдер хэштег бар иде. ВКонтакте социаль челтәре соңгы 2 елдагы хэштеглар санын күрсәтә. Ягъни аннан алдагыларны күреп булмый. Ул базада шуның кадәр саклана. Бу төрле язылышларны исәпкә алып тора инде. Юк, хэштег әдәби марафон шушы язылышы. Бездә бит инде хәзер шундый әйбер, анда кемнәрдер әдәби дип. Юк, алар анысы инде андалар безнең бөтенләй әдәби марафон проекты түгел, бу бөтенләй башка проект. Алар үз ярым татар яисә белмим нинди шундый проект, алар бигез. Алар 200 300 штук кына ул аның күп түгел, аның ул исәпкә керми алайса. Аларны без исәпкә алмыйбыз. Әгәр дә кеше шулай яза икән, ул төшеп кала проекттан. Хаталы дип язса дип әйтик. Хаталы язарга кирәкми, кеше куярга тиеш татар клавиатурасын катнашучы, татар хәрефләре белән матур итеп аны күчереп язарга тиеш. Инде безнең кичкенә балалар да катнашалар, иң кичкенә катнашучы 5 яшь. Аларның инде үз аккаунтлары булмый, алар әтиәйләре алар өчен үзләренең аккаунтларында балалары, мисал өчен кичкенәрәк түбән башлангыч сыйныфларда булса, алар матур итеп аны язалар, язганны фотога төшереп, шайтып куялар, мисал өчен үзләре. Моның димәк баланың язу күнекмәсе дә яхшыра. Һәм инде әлбәттә ул китап әдәби әсәрләрне инде таныша дигән сүз. Әкиятләр күбрәк укыла. Раил, менә син үзең бу кулачлау дәрәҗәсе белән канәгатьме? Кулачлау дәрәҗәсе белән әгәр дә без менә моннан 5 ел элеккегә ВКонтактены карасак, татар телендә язучыларның һәм WhatsApp'та аралашучыларны, һәм башка социаль челтәрдә аралашучыларны карасак, шул татарлар салам дип эндәшә иде, салям дип эндәшә иде һәм башкалары. Бит. Менә минем аккаунтта, мәсәлән, нинди яңалык куям, дистәләгән комментарий кала, бер генә хата калдыручы да юк. Ул әлбәттә минем кешеләр. Менә нинди кемнәр белән эш йөртәсең, шулар белән үсәсең диләр бит. Шуңа күрә минем аудитория мин үземә телне кадерләгән, аны кимсетмәгән, татар клавиатурасы белән язган, максатлар куя торган, ныклы рухлы, милләтпәрвәр, ягъни үз эшендә булдырып эшли торган шундый шәхесләрне үз яныма җыям, һәм алар да минем белән бергә үсәләр, мин дә алар белән бергә үсәм. Әгәр дә кеше инде салям, сулям, әллә нинди шундый сүзләр белән сөйләшә торган, ярым рус шундый үз итә икән, димәк, ул шулар белән шунда калачак. Шуңа күрә аларда күзәтелми. Һәм инде бәлки мин бераз бу кешеләргә карата кимсетү дә әйтәм дә, әмма ләкин чынбарлыкта әгәр дә син татар кешесе икән, әгәр дә син үзеңне татар дип әйтәсең икән, әлбәттә ул телне белергә тырышырга тиеш. Менә безнең Омск өлкәсеннән катнашучылар шактый ныгыды, Петербургтан, Киров өлкәсеннән, менә быел Саратовдан бик катнашучылар саны артты. Алар арасында мәктәп укучылары да бар, өлкәннәре дә бар. Ягъни безнең барлыкка килде әдәби әйдәманнар, без яңа сезон башладык. Инде 25 әдәби марафон үтте, 26-нчысы. Әдәби сезонда без инде билгели башладык әдәби әйдәманнарны. Нидән гыйбарәт? Элек барысы бер тигез иде бөтенесе дә, аларның бөтенесендә мин карап бара идем. Кемнең хаталы булса дип төзәтегез дип шулайтып аларга киңәшләр бирә идем. Көненә 100 кеше белән аралашып шулайтып инде укытучы ролендә аларның хаталарын төзәтеп киңәшләр бирә идем. Хәзер инде минем эш бераз җиңеләйде дияргә була, әмма ләкин безнең инде моңарчыда барлыкка килгән иде әдәби әйдәманнар. Без аларга тулы бер статус бирдек. Хәзер вакытта һәрбер әйдәманның үз командасы бар. Анда мәсәлән шул Сарытаудан бер ханым икән, ул Сарытауларның җыйрагына түгел, анда башка төбәкләрдән булырга мөмкин. Яисә Әлмәттә, Сабада, яисә башка шундый шәхес бар икән, ул шулай ук бөтен Россия, бөтен дөньядагы татарларны чакыра һәм үз командасына кертә ала. Һәм бу команда белән алар инде кенә үсәләр. Әлбәттә, ахырда нәтиҗә ясаганчанда безнең 6 номинацияны билгеләдек әлегә. Татарстан буенча иң актив район, без аны моңарчыда билгеләдек.
билгелейдик шулай мәктәпләрне. Безнең Россия буенча иң актив Россия Федерация субъекты төбәге әдәби әйдәманны билгеләйбез команданы. Билгеләячәкбез шулай ук чит төбәкләр буенча кемнәр кайсы илләрдән катнаша икәнен һәм безнең үзе артыннан балаларны иярткән, балаларны әдәби марафонга алып кергән, бу инде үзенә күрә остаз, әдәби әйдәман остаз дигән статусны яшьләр арасында юниор дип атадык инде без аны, әлбәттә татар телендә түгел. Аның бәлки яңа исемен уйлап табарбыз. Менә яшь кеше булып та үзләре артыннан шундый актив команда туплый торган шундый кешеләрне билгеләргә булдык. Бу командалар шактый ныгышыйлар һәм безнең менә чат аның үзенең телеграм каналы бар. ВКонтактеда безнең төркем 6000-нан артык кеше инде. Менә аудитория дисәң, сорасаң, хәзерге вакытта әдәби марафонны белгән кешеләр саны, ишеткән саны якынча 250 меңнән артып битә. Әйбит, 2000 ярымнан артык катнашучы кеше булганы бар бер әдәби марафонда. Катнашырга теләп дип гариза биргән. Ягъни 2000 дигән барьерны без узып киткән бар. Аны 10% дигән сүз. Беренчедән безгә аның 250 мең генә түгел миллионнан кеше белә икән, әлбәттә 10 мең, 100 мең кеше катнашырга мөмкин. Һәм әгәр дә аның бит әле кеше ишетеп калуына түгел, ул кайчан да булса киләчәк, ул кайчан да булса аңлаячак телнең кадерен. Телнең кадерен беләләр, менә без сәламәтлекнең кадерен беләбез, сәламәтне югалткач кына. Әйбит, телнең кадерен дә менә бик нык ничек инде үзләре каядыр Омскта яшиләр, Сарытауда яшиләр, Питерда яшиләр, шундый матур бездән дә яхшырак татарча яши диләр. Кеше менә бу аралашу даирәсен югалта баргач, аның кешеләр кимегәч, ул телнең аның мөһимлеген, кирәклеген аңлый бара. Һәм менә бик күп кенә күтәрелешләр дә шул мәсәлән тел мәсьәләсенә 2010 елда тел менә бу мәсьәләләр булмаса, безнең телгә игътибарыбыз кимегән булыр. Без әкренләп төшә барган булыр. Менә шундый нинди дулкын барлыкка килү, ул туган телгә игътибарны, аңа мөнәсәбәтне, аңа ихтирамны тагын да ныгытты. Тел үсә генә башлады. Менә мондай берләр кайчан да теге укол кадагачтан айнып китәсең бит яисә наркоздан соң. Шундый берләр бәлки кирәктер дә. Әмма ләкин шул вакытта безгә нинди стимуллар да кирәк. Без инде әдәби әйдәманнар аша менә бу стимулларны булдыруны яңа сезонга керттек. Бик күп сөйләдем. Менә катнашучыларның яше күпме? Иң кечкенәсе 5 яшь катнашучыларның. Күпчелек күпме соң? Күпчелеге якынча уртачаны санаган чагында 42 яшь килеп чыга. Мин аны санаганым 22 елда. Бу 22 елныкы, 23 елныкы мин әле санамадым. Аны безнең бөтен таблицада тутырыла, Excel'дә аны санап чыгару 5 минут вакыт ала, бер шисе бар, аны язып чыгарга кирәк булыр. Моторда 42 яшь иде. Ягъни монда яшьләр дә бар, өлкәннәр дә бар. Әгәр дә без күпчелек карасак, анда 48-60 яшьләрдәге ханымнар, алар иң күп катнашучылар. Анда шактый күп китапханәчеләр, укытучылар бар. Әмма ләкин монда гади генә фермада эшләүчеләр, заводта эшләүчеләр дә, башка һөнәр ияләре дә әдәби марафонда катнашучылар, һөнәрләрдән санасаң 50-дән артык һөнәр чыга багай. Күпчелек укучы барыбер нәрсә карасак та инде хатын-кызлар булып чыга. Хатын-кызлар, алар күбрәк инде безнең гаиләне саклаучы дип әйтелә торган шундый гадәт бар. Шуңа күрә туган телне дә алар саклаучы. Туган телне дә алар саклаучы хәзерге вакытта. Менә әгәр дә без ниндидер анализ ясасак, кемнең әсәрләре укыла дип, бу нинди әсәрләр классиканы алсак һәм хәзерге язучылардан. Менә бу мөгаен теге халык тарафыннан сайланган язучылардыр. Кемнәр? Без һәр елны гына түгел, һәр кварталда, һәр әдәби марафоннан соң анкета тутырып җыеп алабыз, нинди язучыларны укыдыгыз, кайсы язучыларны, шәхесләрне сез сәхнәдә күрергә теләр идегез тантанада дигән шундый сораштыру үткәрәбез. Һәм аның рейтингын язып барабыз. Талантны үстерү фондының сайтында, рәсми сайтында tat-i.net адресы буенча анда табырга мөмкин менә бу исемлекләрне. Соңгысы безнең шулай Кәрим Тинчурин театры белән берлектә үткәргән Тинчурин театрына 90 ел тулуң аеннан анда тантана шунда үтте. Һәм безнең беренчедән Тинчуринны укучылар монсында күп булды, мисал өчен әйбит. Әлбәттә инде хәзерге вакытта исән түгелләрдән
инде хәзерге вакытта актив һәм тантанага чакырылган кеше күрергә теләгән язучылар арасында беренчеләрне алды Айгөл Әхмәтгалиева. Инде ул 2-3 тапкыр беренче алып килә, аның әсәрләре иң күп укылган дип әйтергә кирәк, һәм аны бик яратып укыйлар. Лидерлар арасында безнең Зифа Кадырова, язучылар берлегенә кермәгән булса да, язучы шәхес буларак аның әсәрләрен Татарстанда гына түгел, башка төбәкләрдә бик яратып укыйлар. Безнең Аркай Зайдулланың әсәрләрен шактый укучылар бар. Безнең исемлектә карасаң, анда 50 язучы, бит, алар бөтенесе менә бер караганда язучы статусы юк, әмма ләкин Гөлсинә апа Галимуллина әдәби мархум бик кызыксына, катнаша үзе дә укый һәм кайсы язучы халыкка якын, кем аралаша, кем ябылып ятмый, халык аны белә, халык аны таный, ягъни халык арасында булган язучылар безнең рейтингта югарырак ала. Кемнәр әдәби марафонны белми, кемнәр катнашмый, кемнәр мәсәлән миндә бер хөрмәт иткән бер язучы, яшь кенә әйдә катнаша дип шуны чакырдым. Юк, Раил, минем әсәр язасым бар. Мин булды, ябылдым, миңа бер кем кирәкми, мин бер нәрсә укымыйм, миңа бер нәрсә кирәкми, миңа ябылырга кирәк диде. Бу язучы мин ихтирам итәм, языла, әмма ләкин бу рейтингта 50 язучы арасында да юк. Ана әсәре чыкты, аның китабы чыкты, бу китапны алмыйлар да, укымыйлар да. Бу ябылып ята. Бәлки ул мәңгелек әсәр язгандыр. Бәлки ничәдер дистә елдан соң аны укырлар, бит. Әмма ләкин әле менә бу әсәрен яңасын әле укып чыкмадым. Әмма ләкин исемлектә бу кеше юк. Шуңа күрә инде әгәр әдәби марафонда менә мин күптән түгел үземнең ВКонтактеда аккаунтта хәзер вакытта Нури Арслановны укыйм. Алимир Касым Госманов турында укыган китабын җыен нәшриятында чыккан. Һәм хәзер укып китәсе килә, чөнки бик бу шигырьне мин аны цитата буларак шулай куйдым үземдә. Һәм инде бу сорауга мөгаен җаваптыр әйтәсе килә. Нури Арслановның шундый шигыре бар. Булмаса халык дигән. Ахак, замруд, алмаз, якут бар да асыл таш. Тик аларның кыйммәте юк, булмаса кояш. Алар караңгыда калса күренми күзгә. Яктылыкка гына чагыла, нурланып безгә. Шагыйрьләр дә нәкъ асыл таш. Тик шунысы анык, балкымас, янмас, яктырмас, булмаса халык. Менә шуңа күрә халык булмаса, бу язучы барда аның ышанмый. Әгәр дә без шул шәхесләрне карыйбыз икән, безнең күп кенә язучылар, алар халык белән аралаштылар. Мәсәлән, Фәнис Абыяруллин бик ачык иде. Бит аңа кемнәренә килмиләр иде, кунак булалар яна күрәләр иде. Аны яшьләр дә, өлкәннәр дә барысы шигырьләрен бик яратып укыйлар. Безнең хәзер исемен оныттым. Арчадан 1941 ел балаларының авторы Мөхәммәд Мәхдиев, ул шулай ачык кеше иде. Бит аны шулай халык ярата. Безнең устазыбыз дип бик күпләр аны язып чыкканнары бар. Мир Касым Госмановны шулай бик күп язып чыкканнары бар. Фатабы Галимуллинны белмәгән кешеләр юк, аны укыйлар. Бит ул шулай рейтингта ничәнчедер урында. Аркай Зайдулланы менә депутат булгачтан аны тагын да күбрәк укый, аның белән күбрәк иҗат белән кызыксына башладылар. Зифа Кадырованың кайда гына йөргәне юк. Менә чакырам тантана, Раил, мин анда Ульян өлкәсендә яисә мин тагын кайсы өлкәгә киткән идем әле, кайтып җитә алмыйм тантанага, килер идем, алдан билгеләнгән иде дия. Яисә тагын шундый менә бу шәхесләр, алар инде лидерлар рәтендә һәм аны халык яратып укый. Монда инде теге Нури Арслановның шигырен бераз үзгәртсәк, булмаса халык дигән сорауга, булмаса әдәби марафон дип үзгәртеп булыр иде, нигә? Әдәби марафон юк инде, бу халык белән язучыларны ничектер аралаштыра торган бер. Безнең тантаналарда без язучылар берлеге белән инде ничә җыенчы әдәби марафоннан башлап, менә инде 26-нчы үтә Татарстан язучылар берлеге белән үткәрәбез. Беренче җидесен аның Татарстан китап нәшрияты белән үткәрә идек. Һәм мин һәрвакыт әйтәм, Татарстан язучылар берлегендә язучылар килсеннәр, тантана кемнең киләсе килә, бөтенесенә алар чакыру җибәрәләр. Аларның кайберләре рәхәтләнеп киләләр, җыелалар, кайберләр шалтыратып сорыйлар, килсә ярыймы дип, безгә мәктәп чакыру килгәндә, электрон почтада спамга киткән булган икән диючеләр бар. Бит карадым, укыдым, киләм Раил диючеләр бар. Шуңа күрә без язучыларны максимум аралаштырырга тырышабыз. Һәм
гади халыкка да бит ул язучылар бер караган чагында, мәсәлән, беренче шундый сораштыруларны үткәргән чагында анкетада сорый идек, балалардан анкеталардан килә, кемнәрне сәхнәдә күрергә телисез, кемнәрне чакырыйк дигән сорауга безнең тантанага Тукай килсен иде, Алиш килсен иде дип җавап бирәләр иде. Белмиләр иде аларны исәнме, юкмы, алар бөтенләй укымыйлар иде. Хәзерге вакытта анкетны тутырасың, әмма балалардан шуны килә, аларны белмәгән әйбер юк, алар бөтенесен менә инде хәзерге вакытта исән булмаган бер генә язучыны чакыру юк, соңгы 5-6 марафонда. Менә сез сөйләп утырасың, бу сүзләргә бит инде монда куанырга түгел, бер уйлаганда утырып җыларга кирәктер бәлки. Нәрсәсенә? Тукай килсен дигән, димәк инде ул менә укыган дип әйтик инде, аның укытучылары булган, аларга мондый мәгълүмат та барып җитмәгән дигән сүзме инде бу, әллә башка әйтерме, хәзер бүтән кыйммәтләр дип үзеңне юатыргамы? Монда берничә вариант бардыр, чөнки чынлап та бәлки аны ныклап игътибар булмагандыр. Мәсәлән, без аны укый алабыз. Мәсәлән, мин көненә шулай ук әдәби әсәрләр генә түгел, программалау буенча, тагын үземнең эш буенча, аспирантура буенча күпме китаплар укыйм, әсәрләр укыйм, философиясын, инглиз телен, методология, педагогика бөтенсен укыйм. Мин сортлыйм үземә кирәклеләрен генә. Нәрсә кирәк, ул башта кайсыларны хәтердә кала. Әмма дә ләкин, димәк, мин үземә нәрсә мөһим дип саныйм, мин шуларны истә саклыйм, истә тотам. Димәк, бу мөһим дип санала алмаган ул вакытта. Димәк, ул аны укыган, анда паратны укыган, анда кисеп башны укыганмы, тагын нинди генә әсәрен укыса да, ул Тукайның аны укыган, аның шигырьләрен белә, шәхесне белми. Әдәби марафон ул әдәбиятны гына түгел, шушы татар шәхесләрен һәм китап укучыларны, китап язучыларны, аларны тоташтыра торган бер проект. Раил, менә син үзең ничек күрәсең, менә хәзерге вакытта татар менә без сез әйткән буенча 42 яшь, әйеме? Менә яшь буынның без беләбез бит инде, кайдадыр 2, кайдадыр 3 сәгать инде хәзер мәктәптә. Сизеләме менә бу татар теленең белү дәрәҗәсе, татар әдәбияты белән кызыксыну дәрәҗәсе кимегәне, яки киресенчә кимемәдеме? Бер нәрсә дә үзгәрмәде. Монда нәрсәләр үзгәрде. Менә кайсы районнар, кайсы укытучылар актив эшли үзләренең укучылары белән. Аларның эшенә дәвам итә, аларны яхшыра. Мәсәлән, билгеләп үтәсе килә Апас районының Каратун мәктәбен. Аларның укытучылары Сәвия Тимершина. Ул шул кадәр балалары белән нык эшли, әйбет, ул аны бөтен районны күтәрделәр, әйбет. Шул вакытта, мисал өчен, Соба районы китапханәче, үзәкләштергән китапханәче җитәкчесе Ләйсән ханым. Алар әдәби марафонны үзләре төрле проектлар оештыралар. Балалар өчен дә анда нинди чара үткәргәннәр иде, узган елмы, 3нче елмы, анда 500-дән артык мәктәп укучысы катнашкан иде. Ул биттеге принудительный түгел, алар менә игълан иткәннәр, шуларны ирештергәннәр мәктәпләргә, алар катнашалар. Ягъни кайсы районнар, кайсы район җитәкчелеге игътибар итә һәм моны контрольдә тота, һәм моны мөһим дип саный үзенә, бу районнар үсәләр. Аларда ныгыйлар. Мәсәлән, шул Арча районы, Апас районы, Саба районы, Әлмәт районы. Алар безнең хәзерге вакытта лидерлар, Сарман районы шулай лидерларга чыкты. Димәк, монда шундый мөһимлеген аңлаган, өстәрәк дип әйтим, үзе артыннан кешеләрне ияртә алган яисә моның мөһимлеген башкаларга әйтә алган шәхесләр үсеп, өлгереп җиткән дигән сүз. Бар кайбер районнарда бер караганда татар районы кебек, әйбет, әмма ләкин аның катнашчылары. Мәсәлән, мин шул калар аят, әлбәттә бездә татарларны түгел, Мара районында марилар да бар, удмуртлар, чуашлар, руслар һәм башка милләт вәкилләре яшиләр. Татарлар бик күп, әйбет, әмма ләкин катнашчылар әз. Димәк, монда моның мөһимлеген аңлаган лидер әле безнең районда үсеп чыкмаган. Гомумән мин татар телен белү дәрәҗәсе буенча әйтәм. Татар телен белү дәрәҗәсе, татар телен белү, татар телен өйрәнү, татар әдәбиятын белү дәрәҗәсе менә ул мәктәптә менә бу 17нче елгы вакыйгаларыннан соң үзгәреш сизеләме? Син ничек бәяләр идең? Менә мин алар идем глобаль аудиторияны һәм әдәби марафон аудиториясын. Глобаль аудиторияда ул бер төрле параметрларда, бәлки нинди төшкән әйберләре дә бардыр, әйбәт, ниндидер күрсәткечләре буенча. Әмма әдәби марафон аудиториясы ул киңәя бара, һәм анда күрсәткечләр күтәрелә бара. Безнең әдәби сабан кысаларында, әдәби көрәштә
16 бала мисал өчен финалга чыга һәм менә бу балаларның татар телендә чыгыш ясавы, әдәбият белүе, үзенең районының язучысын белүе һәм башка бу параметрлар буенча балаларда үсешне күзәтәбез. Аларны өлкәннәрдә күзәтәбез, балаларда күзәтәбез. Менә бу киңәя бара, әкрен-әкренләп, һәм менә бу күрсәткечләр бу аудиторияга да тәэсир итә баралар. Ягъни без әдәби марафон проекты белән әкренләп җәлеп итә менә бу күрсәткечләрне яхшырта барабыз. Менә миннән сорасаң, мин күрәм, мин менә шушы аудиторияны күрәм, мин анда искиткеч зур үсешне күрәм. Әйбәт, әгәр дә урамнан узып баручы кешедән, әдәби марафонның хәрефен ишетмәгән кешедән, яисә өендә дә балалары, оныклары белән урысча сөйләшкән берәр ханымнан, татар ханымыннан, яисә татар абыеннан сорыйсыз икән, үсәме дип, бетте инде ул яшәк. Чөнки ул аны аңламый, ул күрми, ул анда яшәми, ул бөтенләй башка мөхиттә яши. Ул нинди мөхиттә яшәүгә карап бу сорауга бу субъектив җавап булачак минем. Мин моңа объектив хәзер вакытта җавап бирә алам, әлбәттә, Татнефть фонды исемендә без аны аналитика карыйбыз. Әмма ләкин шулай без шушы безнең белән элемтәгә контактта булган аудитория белән генә күбрәк эшне алып барабыз. Шуңа күрә мин сорауга җавап бирәм, күтәрелеп күрсәткечләр яхшыра. Балаларның менә безнең Белем радиосы да бар бит. Киләләр иде, балалар радиога акцентлары бөтенләй руслашкан, чыгыш ясаган чагында авыр. Әмма ләкин менә радиога һәр язларга шигырьләр укырга, җырларга киләләр балалар. Әкрен-әкрен мин аның шулай сыйфатлары үскәнен күрәм. Аларның сүз әйткәндә, сөйләгәндә теге кайбер җирдә нәтиҗә җибәрәсең, кайберләрендә яздырасың да, ярый җаныкаем килгән, эшләгән микрофон янында басып торсын да, ул эфирга чыкмый дигән сүз, чөнки эфирга чыгарлык дәрәҗәдә сөйли алмый. Әмма ләкин шушы 1-2 елда гына да безнең балаларның шул мәктәпләрдән кат-кат киләләр. Әйбәт, мин аны теге төрел мәктәптән мисалны яхшырак, мин яхшырак мәктәпләрне сайлап башлаган дигән түгел. Мәсәлән, без адымнар белән хезмәттәшлек итәбез. Анда инде балаларның шул балаларның килгәннәре бар кат-кат һәм аларның сәнгатьле сөйләмнәре, чыгышлары инде яхшыра бара. Күпкә. Шуңа күрә бәлегә мин күтәрелеш кенә күрәм. Яш иштеләр күрәбез бит инде моны әйтәләр дә, язучылар да әйтә, менә хәзер авылларда да балалар татарча, урысча сөйләшә башладылар дип. Бу тенденция сизелмиме берничек тә менә? Син ничек уйлыйсың менә? Руслашамы мәсәлән татар авылларында? Менә хәзер вакытта ул менә руслашу күзәтелде. Ничә еллар дәвамында безнең төште. Һәм аңа ниндидер русча әйткәндә противовес кирәк. Менә мин кайчан да чакырам төрле чараларга, туры эфирлар чыгаруга, Илсөяр Иксанованы, Аркайлы Абысайдулланы, яисә Газинур Муратны, яисә башка язучыларны. Раил, мин бу мәктәптә чыгыш ясасым бар. Юк, безнең монда туган нәрсә. Менә моны 3-4 ел чагында, башта караган чагында, язучылар берлегендә андый чыгулар, йөрүләр юк иде. Хәзер бар иде, аның кадәр күп күрмәйдем. Хәзер аны көнне 2-3 шундый мәктәпләргә, нинди әйберләргә йөриләр. Димәк, бу кешеләрне укытучылар, язучыларның бөтенсен күбрәк беләләр, күбрәк әдәби марафончылар чакыра бөтен районнарда, алар киләләр. Бу балалар бит язучылар белән керәләр, сөйләшә. Мәсәлән, шул без Равил Батулла белән шулай элемтәдә ул IT буенча киңәшләр булса, Раил ничегрәк әйтеп җибәрәләр дип сорый, ул компьютерда бөтен җигә язган чигәшин дә әйбит, Равил ага, аның үзенең сайты бар, үзенең таны диберләре бар. Бу мәсьәләдә ул алга киткән язучы. Әйбит, аны беләләр. Анда Белем радиосының әкиятләрен яздырдык, танышларда. Раил юк, мин анда Зәй районына киттем. Раил мин монда булам. Һәрбер менә моннан 2 ел элек Илсөяр Иксанова әйтсәң, Илсөяр апага язучылар белән шундый әйбергә килегез дип, ул рәхәтләнеп Раил, ярый, яхшы, киләбез диде. Мин хәзер Раил минем бу көнем тулысынча занята, безнең шул чыгышлар. Минем бу көнем тулын кайчан гына булыр икән, без шул кадәр безне чакыралар ди. Бу үсеш түгелме? Сорауга әйләнеп кайтсак, менә авылларда да балалар татарча сөйләшә, русча сөйләшә башлады дигән әйбер ишетелгән бармы? Менә авылда ничек? Ишетелгән бар, мин авылларда аралашам, әмма ләкин шул мин даирәм татар телендә сөйләшә торган даирә. Безнең авылда алай русчаны сөйләшүчеләр, русча татарча сөйләшә, тигез сөйләшә, андай руслашып беткән әйберләр юк. Әмма ләкин кайбер төбәкләрдә ул бар. Аларны әле факт, чынлапта. Әмма ләкин бу иң беренче чиратта китап белән генә дә бәйле түгел, гаилә белән генә дә бәйле түгел.
мында күбрәк инде хәзерге вакытта заманча технологияларның үтеп керүе. Без балага кичкенә чакта комачауламаган дип бирәбез мәсәлән телефон. Телефонда кемнәрнеңдер шул Маша и Медведь, тагын ниндидер рус мультфильмнары, рус әйберләре, рус уеннары була икән. Әлбәттә, бу бала әкренләп аның дөнья, ул виртуаль дөнья кирип китә. Виртуаль дөнья ул мәсәлән рус телендә. Әти-әнисе күпме өйдә генә татарча сөйләшмәсен, ул инде менә шу виртуаль дөнья аңа кызыграк. Әгәр дә әти-әнисе аңа алмашка бу виртуаль рус дөньясына яисә башка шундый дөньяга алмашка балага кызыклы башка әйбер бирмәсә, ул вакытта әлбәттә безнең бу күренеш дәвам итәчәк. Әгәр дә шул ук балалар мәсәлән Айсылу Галиева Татарстан китап нәшриятының балалар бүлеге ул балалары белән бергә катнаша әдәби марафонда, ул балаларын эшә китап укыдымы, әдәби марафон куйдымы, аның балалары инде күбрәк уйнап кына тормыйлар, алар китаплар укыйлар, татарча аралашалар, татарча язалар, аларның аудиториялары, танышлары, дуслары арасында татарлар, балалар күбрәк монда Казанда гына түгел, аларның Буада да, Апаста да, Танкойларда да бөтен күпме яшь балалар дуслар арта бара. Димәк, аларның виртуаль дөньясы татарлаша бара. Шулай ук әгәр дә безнең менә бик зур эшләрне башкара инде Аксу студиясы, алар күпме мультфильмнарны татар теленә тәрҗемә иттеләр балалар өчен. Анда шиксез, безнең татар мультфильм бар, татарча мультфильмнар ясатырган. Безнең мәктәпләрдә хәзер вакытта мультфильмнар ясатырган шундый студиялар барлыкка килә башлады, үзләре ясыйлар. Әгәр дә без менә бу әйберне җәлеп итеп, менә бу виртуаль дөньяны татарча аштырабыз икән, ул вакытта безнең менә бу төшү, ул ягынан күтәрелеп китәчәк. Бу әйткәндә генә җиңел инде виртуаль дөньяны татарчалаштырабыз икән, мөмкин эшме соң бүгенге заманда? Менә хәзер вакытта ВКонтакте социаль сетьләренең татар теленә тәрҗемә итү координаторларының берсе, мисал өчен, безнең ВКонтактеда интерфейсны татарча куеп була. Безнең интернетта татарча эзләргә мөмкин. Татар клавиатуралары бар, бер генә түгел, берничә. Безнең менә шул ук хәзер вакытта текстның шундый яңалык бүген генә ишеттем. Текстны хәзер вакытта татарча әйтәсең, ул аны шундый текстка әйләндерә. Распознаватель речи, сөйләмне аңлау функциялары барлыкка килде. Безнең Семиотик институты фәннәр академиясе базасында ул шактый күп эшләр башкаралар. Безнең институтларыбыз эшләп килә, академияны әйттем инде, башка шундый оешмалар, алар хәзерге вакытта шактый бик күп. Һәм иң мөһиме мөгаен дәүләт дәрәҗәсендә мондый проектларга ярдәм бара. Анда язып чыкканнар иде, күпмедер миллионнар анда шундый билгеләнгән дип бу моментларны мин артык кызыксынмадым әлегә, бу сорауга җавап бирә алмыйм. Ләкин дәүләт дәрәҗәсендә мондый башлангычларга ярдәм була икән, ул димәк бу проектларның тагын да үсүенә китерә, һәм виртуаль дөньяны ясау бер проблемасы да юк. Мәсәлән, әгәр дә безнең компания яисә министрлык министрлыкка кирәкле компьютерлар, мисал өчен заказ, яисә министрлар кабинеты алар дәүләт заказы куялар тендерга. Клавиатурада татар хәрефләре булсын, яисә татар клавиатурасы булсын дигән бер генә әйбер була икән, безгә нинди клавиатура бирәчәкләр? Безгә татар клавиатурасы бирәчәкләр. Безнең компьютерда нинди тел булачак? Татар теле булачак. Шуңа күрә безнең менә мондый әйберләргә дә игътибар итәргә кирәк. Дәүләт дәрәҗәсендә, мәсәлән, безнең ЮДУ татар электронное образование, ул мисал өчен татар телендә эшләмәде. Яңа платформасы эшләп китәчәк хәзер, аның әлегә мин таныш түгел, чөнки укытучы булып эшләмим. Ләкин әгәр дә интерфейсы яисә шундый мөмкинлекләре була икән, без әлбәттә татар телен сайлаячакбыз. Әгәр дә юк икән, димәк аны ясарга тырышырга кирәк. Шундый кешеләр бар, шартлары үтә инде ике төркем, бер төркем инде бетәбез. Анда Гаяз Исхакый әйткән 80 генә ел калды инде. Азакламый бетәбез, Гаяз абый язып калдырган, менә безне бетәбез дип әйтеп, инкыйраз буенча инде инкыйраз бездә көтелә, без бетәбез ахыр заман татар өчен дип. Икенчеләр инде менә синең кебек оптимист, син аңлавымча инде шундый оптимистлардан бер нәрсә дә булмый түгел, киресенчә без үсештә дигән караштарак күпмедер дәрәҗәдә шулай бит инде. Бу ничектер ышанып әйтүме, әллә инде киресенчә бу мин паникерский позициядә тормыйм дигәннән әйтүме?
Дөрестлек кайда? Менә Рәмис дөрес миндә булачак. Ни өчен? Чөнки менә бу әлеге тапшыруны да кемнәр караячаклар? Татарлар караячаклар. Алар димәк моның белән кызыксына бара дигән сүз. Аларның күңелләрендә димәк шулай оптимизм дигән сүз. Монда миллион карау булмаячак. Миллион карау булмаячак. Мин мисал өчен әйттем, мин бит Татар информны миллион карамыйлар менә. Юк, әгәр дә игътибар итегез, әгәр дә безнең бу мәгълүматларны без кешенең үз аңына кертәбез икән татарлар арасында, русларда һәм башкасында да, әгәр дә мәсәлән син балаңа син юләр надан аңгыра дип әйтеп киләсең икән, аннан бер акыллы үсеп чыкмаска мөмкин. Әгәр дә син булдырасың улым, акыллы, син әйтә тырыш дип әйтәсең икән, аннан әлбәттә нинди акыллы кеше үсеп чыгарга мөмкин. Шуңа күрә без ничек дип әйтәбез, нәрсә дип без фаразлыйбыз, шул үтәргә тиеш. Әгәр дә менә Гаяз Сакый бу әсәре белән татар дөньясына нидер бәки зыян, бәки яхшылык ясагандыр. Ул бер караганда кемнәрнеңдер шул пессимистларның башына кертеп калдырган бүләбез дигәнне, икенчеләрнең башына кертеп чыгарган, бу җүләр икән, моны дөрес әйтмәгән дип, әйдә без аның киресен эшлигә дә, без саклыйга да дип, аның киресенчә күтәрелә торган кешеләрне үстереп чыгара алгандыр бәки. Бу программалаштыру дип атала инде. Программалаштыру дип, ул анда хәзер вакытта бик популяр дип әйтик инде. Чөнки ул сәясәттә дә бик андай бер телевидениедә бар диләр, интернетта да бардыр бәки. Әмма ләкин үз программалау булса дөрес. Әгәр дә без мәсәлән ул программалау бик көчле спортсменнарда, аларның тренерларында. Әгәр дә спортчы психологияттан шундый ныгсыз булса, ул бер барьерны да уза алмаячак. Әгәр дә аның үз көче, үзенә ышанышы була икән, ул вакытта ул дөнья рекордын да куячак, нидә башка уңышларга да ирешәчәк, олимпиада рекордларын да куярга мөмкин. Әгәр дә без үзебезгә телне бетәбез дип шундый әйбер куябыз икән, программалайбыз икән, ул вакытта безнең бернинди барьерны алу да бер үсештә булмаячак. Әгәр дә без үзебезгә программалайбыз икән, үсәбез дип, ул әлбәттә үсешкә барачак. Һәм менә ничә кеше карый дигәннән, бездә менә максималь карау ул булды 5 миллион. Бер видеоны. Видеороликны. Ул шорт кыска ролик, сүздә юк инде. Күпме кеше карарга мөмкин максималь дигәннән. Бу нинди периодта ничә елда? Бу 1 елда. 1 ел эчендә. Кайбер видеолар бар, алар мәсәлән берничә ел буена җыялар инде. Миллион карауны. Якынча, ялгышмасам, 10 видео бар. Менә шушы 5 елда 10 видео миллионнан артык карау җыйган. Менә сорау бирәм әле үзеңә. Үсеш күзәтеләме караулар саны буенча? Караулар санында бик көчле үсеш күзәтелде соңгы елда. Мин син сорауга җавап бирдем дигән сүз. Юк, бу ныклап шөгыльләнү белән бәйле, бу YouTube'тагы ныклап шөгыльләнү белән бәйле булды. Һәм моның сәбәпләре бар, ул илдәге булган вакыйгалар белән бәйле. Һәм шуннан чыгып сорау бирик инде, без моннан читләшеп кала алмыйбыз дип әйтик инде. Менә илдә ниндидер теге вакыйгалар була икән инде, күпмедер вакыттан соң аның хакында әсәрләр чыга. Менә әйтәләр инде теге сугыш вакытында түгел, менә 45нче елга сугыш вакытында иң көчле әсәрләр ул чыккан 60-70нче елларда. Күпмедер вакыттан соң менә 90нчы еллар узды, 90нчы еллар турында бездә менә көчле әсәрләр язылдымы? Бармы алар бездә? Белмим инде, слово пацана дип әйтергә булса. Ул русча бит. Анысы русча. Татарча. Татар теле. Нишләп без читтә менә уйлап карыйм да, без менә безгә кагылмаганмы соң инде менә бу вакыйгалар турында бездә әсәр. Ркай Зайдулланың бар бәян зур булмаган дип әйтик. Менә шундый роман бу вакыйгаларны тасвирлаган. Нишләп булмады икән татарда? Мин әйтер идем, ул мөгаен аның кадәр, әгәр дә мәсәлән әсәрләре килгән чагында, андый әсәрләрне минем аның кадәр әллә ни укыган юк. Әйбит. Менә шигырьләргә килгән чагында 90нчы еллар вакыйгалары белән бәйле, Татарстан горурлык белән бәйле шигырьләр, шигъриятта ул бик нык күзәтелә. Ул бу кыз хәзерге шагыйрьләрне. Шигърият бар, публицистика бар. Публицистика да шулай бар. Аларның да бар публицистика. Менә әдәби әсәр, роман. Менә шундый гыйбарә бар. Нинди авыр заманнар көчле кешеләрне тудыра, яхшы заманнар көчсез кешеләрне тудыра дигән. Менә бу вакытта бик көчле язучылар үсеп чыгып, алар менә бөтен элита булып, ничектер аңа алмашка нинди язучылар
бәлки үсмей калгандыр. Ничек булды бу? Ул язучылар кая киткән ул замандагы? Ул заманда яза димәк безнең ниндидер бер буын язучылар, яшь язучыларны нәкъ менә шагыйрьләр түгел, нәкъ менә язучыларны чыгарганбыздыр. Мен әлбәттә әдәби критик түгел, мен белән физика, информатика укытучысы. Әйбәт, шуңа күрә бу инде әдәби анализны сорый торган сораудыр, әйбәт, әмма дә ләкин әгәр дә без үзебезнең югары уку йортларында әзерләгәндә ниндидер шәхесләрне, студентларны нәкъ менә әдәбият буенча 90-нчы еллар булса, 2000-нче елларда безнең бит мөмкинлек бар иде. Әгәр дә без шушы вакытта язучыларны тәрбияләгән булсак, аларга йөгешләр әйтимме, курс эшләрме, биремнәр булып, нинди язарга була икән, ул вакытта булган булыр иде. Безнең мәсәлән конкурслар үтә. Нефтчеләргә багышлап төрле конкурслар бар, әдәби әсәрләр язарга, нефтчеләрнең хезмәтен күрсәтергә. Безнең шул ук әлеге темага багышланган бер номинация булдырып, конкурс үткәрсәк, әллә әсәрләр булмасмы? Бер генә бер тәкъдим. Бу инде сорауга әлбәттә бу әзрәк, менә шигъриятта монда үсеш барын күргән бар, күзәтәм дип җавап бирә алам. Менә шулай килеп чыкты, бу шарт турында безнең менә шундай әдәби әсәрләрне, мәсәлән, кеше искә төшерерлек, бәлки ул чыккандыр да инде, мәсәлән, кешедән сорасаң, менә шул шарт турында берәр роман булдымы дип, кылткан әйтеп, менә искә дә төшмәй. Бәлки булгандыр да, нәрсәдер чыккандыр да, игътибардан читтә калгандыр. Бәлки ниндидер дәрәҗә цензура булгандыр, аны да әйтә алмыйбыз бит. 90-нчы еллардагы цензура. Бар цензура, бар үз цензура, чөнки кеше 90-нчы түгел, хәзерге замандагы цензура 90-нчы еллар турында үз цензуранысы язучы үзе язмый. Язучы үзе язмый булып чыга. Демәк, язучыны бит ул нәрсәдер рухландыра, нәрсәдер сорау кузгата. Бәлки аның бу рухын кузгалта торган бер булмадыр да. Нинди ачы белән, нинди шагыйрьләр аны шалт әйтеп ташладылар, аны язып чыктылар. Әмма ләкин менә шуны рухны бер әсәр, бер роман язып бетерер дәрәҗәдә тотып тора ала торган, демәк, нинди хис кичерешләре булмаган язучыларның бу вакытта. Бүгенге чор турында роман кайчан язылыр икән? Без инде болай сөйләшеп утырабыз, физик белән. Бүген так физика формулаларын кулланып җавап бирәм. Так, E = mc квадрат. Әгәр дә без карыйбыз икән энергияны, әйме, ул тигез була массага һәм тизлеккә. Демәк, безгә энергияны арттыру өчен ничә кирәк? Бу массаны арттыра кирәк һәм тизлекне арттыра кирәк. Әгәр дә без массаны ничек арттыра алабыз? Бу әдәби конкурслар аша түгел, әдәби конкурслар ул тизлек, кирәкчә ул тизләндерә, әйбәт нидер чикләр куя. Әгәр дә без масса, димәк, без шушлар арасында күреп алып, аларга тиешле язучы буларак белем бирүне ясыйбыз икән, без бу шәхесләрнең массын күтәрә алабыз. Әлбәттә, әгәр дә безнең с квадратта, әйбәт, кояш тизлеге квадратта, әгәр дә менә тизлекне арттыра торган шул конкурслар булса, аның нинди финанслары, не призлары, аның әйберләр менә тизлекне арттыра торган әйберләр булса, менә бу якта энергия димәк арта дигән сүз. Менә физика ягыннан, демәк, бу мәсьәләне шулай хәл итеп булган әйтә алам. Хәзерге вакытны киресен әйтеп була инде, монда массаны киресенчә арттыру турында түгел, киметү турында сүз барадыр хәзерге вакыт. Әлбәттә, массаны киметәбез икән, бу бит инде кая карасак та, әйбәт, нинди генә юнәлештә дә энергияны бит төрле юнәлештә кулланып була. Шул бер энергияны яхшыга да, начарга да кулланырга мөмкин. Шуңа күрә, менә бу физика законы инде күп мәсьәләне хәл итәргә, сорауга җавап бирергә мөмкин бирә дип уйлыйм. Шулай итеп, безнең әдәбият булсын өчен монда кемдер эшләргә тиешле, кем булып кала инде бездә? Хөкүмәт? Марат Готовичтан барып сорыйбызмы тагын әдәби әсәрләр булсын дип? Юк, монда беренчедән Марат Готовичтан әдәбият мәсьәләдән безнең бар мәгариф министрлыгы. Шулай бит безнең тәрбияләнә яшьләр, кичкенәдән безнең шул яшьләр министрлыгы бар, безнең илһам конкурсы бит, ул шулай була, мисал өчен яшьләр министрлыгы бар. Безнең китапханәләр карыйлар мәдәнияткә, язучылар берлеге карый мәдәният министрлыгына, мәдәният министрлыгының эшчәнлегендә, менә шу министрлыклар менә бу юнәлештәге министрлыкларның һәм әлбәттә безнең туган бер көчле инструмент, ул
матбугат. Демәк, матбугат аша, шушы министрлыкларның ярдәме белән без бу мәсьәләдә бик күп әйберләрне үзгәртә алабыз. Шуңа күрә матбугатта не язу кешеләр шымартты мен сан әйттегез бит 5 миллион кеше карады бит. Сез аны нинди темасына карый бит, ул әйме? Менә без моны язабыз, аны укымыйлар. Без моны яхшы языйк әле. Моны укырлар, безнең караулар күбрәк булыр иде. Безнең караулар күбрәк булгач, анда безнең реклама бирүчеләр күбрәк акча бирәләр, бит. Шундай бирләр булырга мөмкин. Әмма дә ләкин кешеләрне дә тәрбияләргә кирәк. Демәк, матбугат үзенең ниндидер яңалыкларын куйган чагында бәлки кызык булмыйдыр, бит кулланучыга. Әмма ләкин аны кызыктыра биреп, мөһимлеген биреп, күрсәтеп, әгәр дә без укучыларны тәрбияли алабыз икән, ул вакытта матбугат тиешле максатына ирешә дигән сүз. Матбугат чаралары кемгәдер ярарга тырышу өчен түгел, үзе көчле бер инструментка әйләнә. Менә бу инструментка беләбез, әмма ләкин аны без шулай ук ничек куллануга карыйбыз. Шуңа күрә инде шул Татаринформның, Татмедианың эшчәнлеге дә мөгаен бу мәсьәләне уңай хәл итүдә зур өлеш ясаячак. Матбугат турында сүз чыккан икән, матбугатка нәрсә җитми, яки нәрсә кирәгеннән артык. Матбугатка, мәсәлән, шул масса җитми дип әйтсәм була. Мәсәлән, Ремисне укыйлар иде. Мен шундый чынлыкта бу шәхесне, мәсәлән, мин керәм, Instagram түгел инде, менә бездә хәзер ул аны кертмәгән инде. Мәсәлән, мин синең аккаунтларны карыйм, һәм анда так нәрсә язган икән дип мин аермача укып чыгам. Чөнки мәсәлән, минем синең шәхескә ихтирам бар. Мәсәлән, мин ниндидер шундый танылган язучы, танылган шәхеснең, шундый танылган журналистның әсәрдә публицистиканы укыган чагында яңалыкларын һәм башкасын мин аны аермача укып чыгарга тырышам. Димәк, безгә үзебезнең бу журналистларны халыкка танытырга, үстерергә кирәк. Чынлапта көчле дигән әйбет. Һәм әгәр дә без, мәсәлән, Рамис Сатупов кына түгел, шундый кешеләр, шундый плеяда дип әйтик, шундый үсеп чыга икән, ул вакытта, димәк, матбугатта менә бу масса дигән арттан дигән сүз. Тизлекне инде монда мөгаен үзегезгә үзегез бирә торган җирдер матбугат. Чөнки журналист әгәр тәмин табып, һәр кеше үз һөнәрен яратып эшләмәсә, ул аны бернинди аның файдалы эш коэффициенты түбән булачак. Ул укытучы икән, әгәр аның күңелендә балаларга билем бирү, тәрбия бирү шундый теләге юк икән, ул аның янында ике сугышкан бала янынан рәхәтләнеп бөтенләй үз уенда китеп бара икән, игътибар итми икән. Ул димәк укытучы түгел. Димәк, ул аңа кирәк диш. Әгәр дә язучы менә шундый күңелен биреп, халыкны тыңлап, ишетеп, нәрсә язырга телеп, менә мин шуны яздым, әле укыгыз дип шулай итеп танытырга тырышып шулай итеп йөрми икән, ул язучы түгел. Әгәр дә журналист шундый язып, халыкка ирештерү өчен тырышып, менә укысыннар өчен сыйфатлырак, аны каяндыр алдың, мәсәлән, элегрәк безнең бик кеше иде ул башка матбугатларда. Мәсәлән, районнарныкында алдылар да, Татаринформдан алып куйдылар, интернеттан алып куйдылар, үзләренең яңалыкларын язырга иренәләр иде. Хәзер вакытта районнарда журналистлар үсеп чыга. Менә монда Татмедиа базасында монда гына түгел, һәрбер районның менә шундый кеше журналистын үстереп чыгарсак, безнең инде ничә 40тан артык кеше журналист булып чыга. Димәк, безнең матбугатта мөгаен һәрбер районның шундый берәр шәхесен үстереп чыгарып, алар өчен нинди курслар үткәрәсезме? Алар өчен нинди менә сездә мастер-класслар үткәрәсезме? Алар арасында ни конкурс үткәреп, аларны ничек мактыйсызмы? Менә шундый эшләр була икән, бу әлбәттә матбугатның, татар матбугатын күтәрергә бер мөмкинлек бирәчәк. Менә Татмедианы үстерү фонды буларак, менә хәзерге интернетка бәя бирсәк, татар интернетына берничә ел элек менә син шундый әйткән сүзең бар иде, менә шушы татар теле укытучылары кимү сәбәпле интернетта да мәгълүмат контент ихтыяҗ дип һәм кимиячәк тә дип укытучылар үзләренең сайтларын ясыйлар иде бит инде. Менә хәзерге вакытта ничек ул кимедеме? Кимегәндер инде дөрестән. Ул менә кимеп алды, ул гомумән кимеде, чөнки безнең шушы пандемия чорында мәктәпләрдә укытулар шундай бирләр булып алды, әмма ләкин шул вакытта безнең укытучылар күп кенә технологияларны өйрәнделәр, интернет технологияларны, һәм аны дөрес куллана башладылар. Татар телендә белем руга килгән чагында, белем ру порталында
Әлбәттә, дәрес планнары, татар тіл укытучылары дәресләр саны ким булгачтан, димәк, планнарны дәресләрен дә әзрәк әзерләргә кирәк. Димәк, шундай нидә булса, нидә, мәсәлән, Фатих Кәрим иҗатында нәрсәдер дигән идея, мәсәлән, бит теманы. Димәк, аның инде бу темага ихтыяҗы булмаячак, аны эзләмәячәк һәм ул белем порталындагы шундый менә дигән яхшы дәрес планына яисә нидер рефератка яисә нәрсәдер ул анда эләкмәячәк, ул аны укымаячак дигән сүз. Димәк, моңа ихтыяҗ булдырырга кирәк. Шулай ук масса. Шулай масса. Масса ул инде һәм менә син әйттең, мәсәлән, ул безнең үсеш күзәтелде, бик нык үсеш күзәтелде. Без шул СММ технологияләре яисә башка шундый технологиялар куллана башладык. Шуңа күрә бик нык үсте дип әйттең дип аңладым. Бит? Ничек аңламадым? Юк, менә соңгы елда бик нык үсте дип әйттең бит, анда караулар. Караулар ул ул Нинди технология махсус рәвештә нинди технология кулланылды дип. Махсус рәвештә шөгыльләнү нәтиҗәсендә, күбрәк игътибар бирү нәтиҗәсендә. Димәк, махсус шундый игътибар бирергә кирәк. Булай ул менә теге стихияле рәвештә, мәсәлән, үсеп бара иде. Елына 8,000-гә YouTube канал турында, соңгы елда 100,000-гә. Бу теге берничек талай үсеп китә алмый бит инде үзеннән үзе генә. Махсус рәвештә игътибар бирү нәтиҗә сәбәпле дип әйтик инде. Бүтән социаль челтәрләрнең тукталып калу сәбәпле дип әйтеп тә була, чөнки аларда эшчәнлек күпмедер дәрәҗәдә тукталу сәбәпле, уларга игътибар бирү сәбәп. Шулар аркасында. Менә татарда теге контент ягыннан ничек бәя бирергә була. Менә минем үземне бик нык теге ачуымны китерә. Менә шушы бер теге татарча белмә кеше ничек ишетә, шулай яза. Менә ышана дигән сүзләр белән язып куялар бит. Ышана дигәнне мәсәлән. Ничек ишетәләр кешеләр, шулай язалар. Менә мондай әйбер теге минемчә елдан ел күбрәк тә шикелле үземә, әллә миңа гына шулай тоеламы ул? Менә син әйтәсең, киресенчә татар хәрефләре белән дөрес язалар дип әйтәсең. Минем аудитория ул әдәби марафончылар китапны укыйлар, китапта укыгачтан аның ышананың ничек язылганын беләләр, алар укыдылар, алар күрделәр. Шуңа күрә әгәр дә шундый хаталар белән язалар икән, аларга күбрәк китап укырга тәкъдим итәргә кирәк. Шул гына. Бундай әйбер теге күзәтле масса күләм дип әйтеп булмый, Мин бу сорауга бик җавап бирә алмаячакмын, чөнки минем аудитория бик һәм татарда нинди менә нәрсә җитми хәзерге вакытта, менә онлайн орфография бар, сүзлекләрнең әйянда теге ниндидер сүзлекләр кирәк әле, ләкин сүзлекләрнең инде анда теге онлайн версиясе бар. Нәрсә сорауга менә аудионы да текстка әйләндерә торган әйберләр бар. Нәрсә җитми хәзер? Татарча. Менә әгәр дә без карыйбыз икән, шундый бар нинди пирамида дип атала ул? Потребности ихтыяҗлар пирамидасы бар. Бит, иң беренче чиратта аңа ашарга, эчәргә, үлмәс өчен торак кирәк, бит. Әгәр дә безнең ашау эчү дәрәҗәсендә, безнең әгәр дә ашамлыкларны сатып алган чагында ашамлыкларның исемнәре татар телендә булса, бит, безнең чәкчәкләр, эшмаклар, эшмак түгел, ләкин мәченә эшмак инде ул, бит. Әмма дә ләкин аның әкрен-әкрен бер әйтте, ике әйтте, аннары кара бу эшмак дип языла икән дип уйлар, аннары әкрен бу биле бер ата килә. Менә бу ашау дәрәҗәсендә безнең үсте. Безнең биналар, тораклар дәрәҗәсендә, әгәр безнең урамнар дәрәҗәсендә хәрәкәт йөргән чагында, әгәр дә безнең урамнар исемнәре бөтенесе татар телендә тәрҗемә ителгән, биналарда компанияларның исемнәре, эш вакытлары һәм башкалары менә була татар телендә эшләр икән, димәк, бу көндәлек тормышта була торган әйберләрдә татар теле булса, менә бу татарларга менә бу әйберләр кайчан җитеп бетмәй. Безгә көндәлек аралашу да татар теле җитми. Чөнки без иң беренче чиратта ничек аңласам дөрес булыр икән, әгәр дә без мәсәлән урамнан узып барабыз һәм нинди сорау бирергә кирәк, нәрсә югалдык, бит. Сен нинди телдә сорый башлыйсың? Кайда булуга карап инде. Казанда. Кемгә мөрәҗәгать итүеңә карап. Менә шуңа күрә, әгәр дә мин ул кешенең, мәсәлән, үзебезнең кеше икәнен чамалыйм икән, мин башта татарча әйтәм.
Менә шуңа күрә иң беренче чиратта Туристика мин әйтеп тә тормыйм. әлбәттә инде татар шундай кара тәнлеләр арасында татарча матур җырлаучылар да бар әле бит. Шуңа күрә Икәү. Шуңа күрә безнең менә бу көндәлек тормышта татар теленең булмавы хәзерге вакытта татарларга кирәк дип уйлыйм. Көндәлек менә шу, әгәр дә без шу пирамида ихтыяҗлар пирамидасын карыйбыз икән, менә шушы дәрәҗәдә, әлбәттә ул иң өстә ансы инде үз-үзеңә үсеш, ул дәрәҗәдә без самовыразиться дип әйтәйин, үзебезне ничек таныту, үзебезне илһамландыру өчен безгә киресенчә без аны тартып чыгарып, без аны ясый алабыз. Менә бу дәрәҗәдә иң күп масса күләм кешеләргә иң күп ихтыяҗ булган җирдә безнең татар теле җитеп бетми. Әгәр дә без кибеткә керәбез икән, товарны сорыйбыз рус телендә. Әгәр дә без каядыр мөрәҗәгать итәбез икән, сорыйбыз рус телендә. Күп кенә кибетләрдә татар телендә эленгән такталар юк. Анда ит, анда ипи, икмәк, ашамлыклар дигән әйберләр әле кибетләрнең күбесендә юк. Моны шактый кайберләрендә ясадылар. Менә бу бик күп масса була торган җирләрдә татар теленең булуы безгә хәзер вакытта татар телен сакларга ярдәм итәчәк. Безгә менә бу өлешне бик карарга кирәк. Менә бу өскә өлешендә анда күпләр менеп җитә алмыйлар. Бит анда шунда инде буддалар гына менеп җитә дип әйтергә була. Менә безнең бик күп масса, алар көн саен ашый торган, көн саен шәй кирәк, эшәргә кирәк, ашарга кирәк, йокларга кирәк. Менә бу әйберләр бөтенсә менә иң күп ихтыяҗ булган җирдә татар теле булса, татар теле үсеше була дигән сүз. Иң күп ихтыяҗ һәр интернетта мәсәлән керде. WhatsApp-ның татар версиясе бармы? Юк, мисал өчен Telegram-ның татар версиясын ясадык, әмма ләкин ул 100% әле түгел, шуңа күрә рәсми рәвештә татар телендә үзгәртергә мөмкин түгел. Telegram-ны татар телендә кулланырга була. Менә безнең көндәлек нәрсә бар? Менә шушы җирләрдә татар теле кирәк. Балалар өчен ул мультфильмнар нидер булырга мөмкин. Укучылар өчен ул дәресләр булырга мөмкин. Укытучылар өчен дәрес планнары нидер шундай бирләр булырга мөмкин. Календарь һәм башка планнар. Төзүчеләр өчен ул бер медиклар өчен икенче бер һәм башкасы. Менә һәр берсенең менә шу төп массада безнең татар теле хәзер вакытта җитми. Бу реаль соңгы булдыру. Бүгенге шартларда, бүгенге вазгыятьтә. Әгәр син максат куясың икән, максат куйган бөтенесе дә була. Булмаган әйбер юк. Бары тик шу максатны куярга кирәк. Һәм дөрес максат куярга кирәк. Бу максатны кем куярга тиеш? Максатны һәр кеше үзе куярга тиеш дип уйлыйм. Әгәр дә мәсәлән мин чыгып, шул кибеттә анда дайте, пожалуйста, мне молока яйца барасы нәрсә, хлеба там дип сорыйм икән, демәк мин моны беренчедә үстерүгә катнашмыйм. Әгәр дә исәнмесез, зинһар ипи бирегез әле. Что не понял? Ипи, хлеб. Бер әйттең, икенче кеше килеп сорады. Бу сатучы ипи дигәч, өченче сатучыга ипи сораса, аңа ипи бирми дип уйлыйсыңмы? Алар бирәчәк ул ипине. Син шулай эшлисең. Мин шулай эшлим, белмим. Ничә кешене татарчага өйрәттең? Безнең татар иле дигән социаль проектны ясаган чагында без татар телен өйрәнтергән система ясаган идек. Анда Ярославльдән бер кыз татар егетенә гашык булып, аңа кияүгә чыгарга җыенып, 3 айда шушы безнең платформада, татар иле платформасында татар телен өйрәнде һәм миңа килеп бүләкләр итеп, Казанга килеп, шушы егет белән матур гына яшиләр хәзер вакытта, татарча аралаша, сөйләшә, мин белән татарча сөйләште. Элек бу кыз мин белән русча сөйләште. Татар телендә ничә теркәләргә мин ара кертеп җибәрдем. Шунда өйрәнде, ул безнең тестовый группада, тест төркемендә булды. Бер кешене татар телендә мин өйрәттем дип 100% әйтә алам. Минем энекәшләр, үзенең балалар татарча аралашалар. Энекәшләр, алар Киров районында яшиләр, Ясский Полянада укыйлар, мәктәптә рус телендә. Җәйкене кунакка кайталар. Кайталар да мин белән русча сөйләшә башлар. Бу мин мәктәптә укыган вакытта алар әле мәктәп укучылары. Мин алар русча әйтәләр, мин шул русча әйткәннәрен шул вакытта татарча тәрҗемә итә башлыйм. Русча әйтәләр, татарча әйтәм, русча әйтә, татарча әйтәм. Бер 2-3 көн нервлары бетә, 2-3 көннән алар татар теленә сөйләшеп китәләр. Бәлки менә шушы минем аларны татар теленә өйрәтүем миңа хәзер синхрон тәрҗемәче дәрәҗәсенә китергәндер дип уйлыйм, чөнки мисал өчен кимдә кем рус телендә сөйләп тора икән, мәсәлән син если ты на русском языке будешь что-то говорить, миңа татарчасына рәхәтләнеп шунда әйтеп бара алам, чөнки мин синхрон тәрҗемәләрдә катнашам, русчадан татарчага. Шуңа күрә һәм телне белү, шулай инглиз телен яхшы гына өйрәнергә тырышам, һәм телләрне белү ул безнең дөнья карашны ача. Әгәр дә без рус телен беләбез икән, ул вакытта безнең менә мондый гына булачак. Әгәр дә безнең татар телен беләбез икән, безгә татар теленнән тыш
казак теле ачыла, төрек телләре ачыла. Ягъни бик зур масса күләм ачыла. Мәсәлән, бик күп материалларны ишен. Инглиз телен беләбез икән, әлбәттә тагын да күбрәк ачылачак. Без үзебезнең горизонтларны ачабыз. Әгәр дә без үзебезнең балаларыбызны рус мәктәбендә укысын әле, егердән бәки ничә бал алыр укырга керер дип ничибез икән, бит. Бу баланың фикерләве бик нык тарая. Бик күп ата-аналар үзләренең балаларын шулай итеп шиклиләр белемнәрен. Менә рус мәктәбендә, рус булып эшләгән әйберләрдә аның кадәр үскән, танылган әйберләр бик әз хәзерге вакытта. Кемнәр күбрәк белә? Мәсәлән, шул Пушкиннар, Лермонтовлар, алар бер рус телен белгән дип уйлыйсыңмы? Алар ким дигәндә 3-4 тел белгәннәр. Шуңа күрә аларның караштан ким булган. Тукайны татар телен белгән дип уйлыйсыңмы? Ул рус телен дә белгән, башкасында төрекләр белән дә аралашкан. Шуңа күрә, әгәр дә без менә шул кадәр надан дип әйтим, инде ата-аналар бар, алар безнең балаларны, үзләренең балаларын шундый итеп укытып, татар телен сөйләп, алар белән русча сөйләшеп, аларның белемнән шул таратар. Аларның балалары үсеп чыкмаячак, алар аның зур дәрәҗәгә ирешмәячәкләр. Алар лидер булмаячаклар. Шул рәвешле үзләренең балаларына зыян салган татарлар бездә бик шактый күп. Безнең хәзерге вакытта шундый ни о чем шундый балалар үсеп чыга күпмедер дәрәҗәдә. Шуңа күрә безгә киң карашлы, аудиториясе кешеләре күп булган, дуслары күп булган, шундый шәхесләрне үстереп чыгару кирәк. Һәм бары тик күп телләрне белгән чагында гына, күп укыганда, күп горизонтлар киң булган чагында гына безнең менә шушы балалар алга таба уңышлы кешеләргә әвереләчәкләр. Рәсеме әле генә теге шундый оптимистик прогнозлар, фаразлар әйткән идең, хәзер бик күп дип әйтеп, киресенчә пессимистик әйберләр сөйли башладың. Син бит инде оптимист. Менә каба пойдешь. Кемдә син янда утыра, мөгаен син пессимистик уйлар бәки килгәндер. Шуңа күрә. Юк, мин үзем теге алай программалаштырган кебек итеп, менә бетәбез дигән карашта үзем тормыйм. Мин анда карашта тормыйм, әмма теге проблеманы бик җитди дип саныйм. Менә бу минем фикерем, менә Чөнки син чын журналист, ул объектив карарга тиеш, субъектив булырга тиеш дигән фикер. Бөтен субъектив карый торгандыр инде. Мин менә күп күрүләрдән чыгып, үземнең теге мәсәлән авылда балалар анда мәсәлән тыпракта уйныйлар. Уйнамыйлар да инде хәзер бик сирәк андай әйберләр. Сирәк уйныйлар дип әйтү инде безнең замандагы шикелле түгел, әмма менә аларның теге сөйләшүләре, бер-берсенә русча дәшүләре миңа кайвакыт менә гаҗәп. Катнаш авыл булса бер хәл, мәсәлән, катнаш булмаган авылларда да, мәсәлән, төрле авылларда, мин бер генә авылда, бер авылда булса ул ниндидер теге сәбәпләре бар дип әйтер идем. Кайбер авылларда да, күп авылларда дип әйтим, менә шундый әйберне мин күзәткәнем бар. Менә балалар бер-берсе белән русча сөйләшәләр. Ике татар баласы, икесе дә татарча белә, әмма алар русча сөйләшәләр. Чөнки монда татар теленә ихтыяҗ тудырылмаган. Буларда. Моның теге сәбәпләрен менә күп-күптер инде. Сәбәпләре бик күп. Глобализация дигән шундый гайбер бар. Әкренләп инглиз теленә күчү дигән бар. Безнең 98 елда, 95-98 елларда мин анда укытты, университетта укыган чагында безнең француз теле укытучысы бар, 95 елда. 98 елда французлар бөтен Европаны яулап алачаклар, сез француз телен белергә кирәк дип шулайтыр француз телен укытай. Без куркаек, ничек инде французлар басып аларда француз телен укырга туры киләчәк дип бит. Беренче курста чагында. Әмма ләкин безнең шундай үз аңлашын геребрет кертәбез икән, ул бөтенләй даже дөрес булмаган әйберне безнең кертә башка. Татар теле бетә үлә, 200 елдан соң дигән Баяз Исхакыйның шундый шуш язмасын хәзер вакыт чынбарлыкка санап йөрүчеләр. Менимчә ул бөтенләй дөрес түгел. Мин үземә дә бик гаҗәп ул Баяз Исхакыйның әсәре. Чөнки ул анда бөтенләй башка төрле әйбер әйтә бит. Рус телен белмәү аркасында без бетәчәкбез дип әйтә. Вазгыять шундый итеп үзгәрде. Без киресенчә руслашу турында сөйлибез. Без теге бер караганда Баяз Исхакыйны хопларга тиеш бит инде. Русча өйрәндек, без русча өйрәндек, әмма татарчасын оныттык. Киресенчә вазгыять килеп чыкты. Шундый кызык әйбер булган иде, анда кемнәндер ишеткән идем. 2022 елда инглиз теленә имтихан мәҗбүри булачак дигән чыккан иде бит.
Әмма дә ләкин ул бик күп мәсьәләне хәл итә иде. Рус телен өйрәнергә кирәкмәскә мөмкин. Татарлар да татар телен, инглиз телен белсәләр, руслар рус телен, инглиз телен белсәләр, татарлар белән руслар икесе арасында инглиз телен сөйләшә алырга булачак иде. Ягъни шундый шулай кызык фикерне кемдер әйтте. Әмма дә ләкин эш бит Вазгыять үзгәрде. Вазгыять та үзгәрде. Бит ул үзгәрә бара. Кайчан ничек үзгәрәсе ул теләсәпәҗан бетмәй приятный икенче якка үзгәрә мөмкин. Әмма дә ләкин кешенең үз аңында иң беренче чиратта мөгаен милли үзаң булырга кирәк. Әгәр дә милли үзаң була икән, мәсәлән, бик күп кенә әдәби марафончылар, әйдәгез яңадан тема әдәби марафонга кайтыйк. Татар язучыларын беләсезме дигән сорауларга шундыйрак очрашкан чагында бер 5-10 язучыны әйтәләр дә, татарның тагын язучысы бармыни, татарның тагын шагыйре беләмени, Тукай белән Җәлилдән тагын беренче кешедән башка белмиләр иде язучыларны. Хәзер бер санаган чагында менә теләсә кайсы әдәби марафончы ал, ким дигәндә 20-30 әдәби бөтенләй белмәгәне дә 20-30 язучыны яттан әйтеп бирә ала. Кемнәр инде анда китапханәчеләр йөзләгән язучыны шагыйрьне беләләр. Моннан 5 ел элек кенә анда 10-20дән артык түгел иде. Чынбар бит безнең классикларыбыз бар, күп язучыларыбыз, әсәрләр бар. Безгә бары тик шуны аңларга, күрергә кирәк. Менә бу әдәби марафон хәзер вакытта халыкка шундый китаплар барлыгын, язучылар, әсәрләр, сәнгать әсәрләре барлыгын күрсәтте. Һәм кешеләр гади китапханә түгел, классикларны күбрәк сайлый башладылар. Үз эшкә илтә торган инде әсәрләрне укый башладылар. Бик мөһим, мәгънәле өзекләрне, шигырьләрдән, әсәрләрдән алып куя башладылар. Һәм шушы аларның нидә цитаталары, өзекләре язучыларның бу кешеләрнең үзләрендә яхшы якка үзгәртә башлады. Ягъни ниндидер тәрбияви, ниндидер үсеш ягыннан мотивационрак шундый өзекләр аларның халкына, уларның аккаунтында тора, уларны күрә, аны кешеләр күрә. Ягъни менә бу бер бик күп татар халкының инде бер баш әкренләп өскә күтәрде дияргә була шу 5 ел эчендә генә дә. Һәм инде безнең азагында үзеңдә бер шигыреңне укып китсәң иде. Үземнең насихат шигырен укыйсы килә. Гомереңне багышлама юкка барга, чүп-чар өчен. Максатыңны билгелә дә, канатың җәй, очар өчен. Күкләргә дә күтәрелсин, диңгездән дә җәй мәрҗәннәр. Эзләгәнен таба мәгәр, ныклы итеп эзләгәннәр. Куркытмасын кар бураннар, я кояшның кайнар нуры. Алга таба максатыңа һәр көн сайын атла туры. Караңгыда эз югалтсаң, башың күтәр, айга кара. Йолдызларның яктысы да юлны табып бирә ала. Гомереңне юк үткәрмә, бер урында тик таптанып. Бу дөньяга килгәч, очу кирәк анакланып.